Әссәләмү галәйкүм, хөрмәтле телевизор караучылар, сезне Корбан гаете белән ихластан тәбриклибез. Әссәләмү галәйкүм рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ, хөрмәтле милләттәшләр, газиз мөселманнарыбыз, сезне бәйрәм белән, Корбан гаете белән ихластан тәбрикләп, без Манзара тапшыруының иҗат төркеме һәм алып баручылары Әдилә Сәфәрова белән Алмаз Гәрәев тапшыруны башларга әзер. Бүгенге тапшыруның кыскача эчтәлеге белән танышыйк. Бүген бар мөселман дөньясы ике зур бәйрәмнең берсе булган Корбан бәйрәмен билгеләп үтә. Корбан Аллаһка якынаю дигәнне аңлата. Хәзрәтебез бу хакта тулырак сөйләр. Тарихи Болгар җирлегендә булып кайтырбыз. Әлеге якларга барсагыз, нәрсәләр карарга кирәклеген аңлатырбыз. Умартачы Гәүһәрия Вәлиуллина белән дә очрашырбыз, тәмле бал авыз итеп карарбыз. Бүген Корбан гаетенең беренче көне. Корбан чалып, без Аллаһу Раббыбызга якынаерга омтылабыз. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлам үзенең бер хәдисендә болай ди: Аллаһ Тәгаләгә күңелегездәге иманнарыгыз, ихласлыгыгыз ирешә, ди. Мәсәлән, Аллаһ ризалыгы өчен чалынган корбанның беренче тамчы каны җиргә төшеп җиткәнче, Аллаһ Тәгалә сезнең гөнаһларыгызны кичерер, ярлыкар, дигән. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Белгәнебезчә, без яшәгән елда 12 ай бар. Шушы 12 айның исемнәре мөселманча шулай ук аерылып тора. Без белгән календарьдан. Аны күп кешеләр белмәскә дә мөмкин, безгә танышы инде аның Рамазан ае. Әмма бар алар арасында башка исемле изге айлар да. Мәсәлән, Зөлкагъдә, Зөлхиҗҗә, Мөхәррәм кебек айлар. Менә шушы айлар арасында аерым урын алып тора шулай ук Зөлхиҗҗә дигән ай. Зөлхиҗҗә ае безгә үзенең исеме белән бер нәрсә әйтмәсә дә, без аны беләбез, Корбан бәйрәме үткәрелә торган ай дип. Зөлхиҗҗә аеның унынчы көнендә без корбан чалабыз, Корбан гаетенә барабыз һәм менә шушы Корбан бәйрәмен үткәрәбез. Шушы Зөлхиҗҗә ае, үзе аерым алганда, ул изге ай булып санала. Изгелеге нәрсәдә? Бу, тыелган ай. Бу айда сугышлар, ызгышлар, кан коешлар һәм шуңа алып бара торган төрле әйберләр тыелган булып санала. Алар, әлбәттә, башка айда да тыелган, әмма бу айда шушы эшләрне кылсаң, сиңа гөнаһы күбрәк була. Ләкин изге эшләр эшләсәң, савабы күбрәк була. Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә Зөлхиҗҗә аеның беренче ун көне белән ант итә. Ант иткән вакытта Аллаһы Тәгалә гел әһәмиятле, игътибарга лаеклы әйберләрне телгә ала. Шуңа күрә Зөлхиҗҗә аеның беренче ун көне бик тә саваплы ун көн булып санала. Аның саваплы көннәре Ул бигрәк тә тугызы һәм унынчы көннәре. Менә бу Гарәфә көне бәйле хаҗларның, хаҗ вакытында хаҗиларның Гарәфәдә, Гарәфә тавында торган көне белән. Гарәфә көнендә бөтен догалар кабул була. Гарәфә тавында шуңа күрә хаҗилар дога кылалар, бүтән гыйбадәт белән шөгыльләнмиләр хәтта. Һәм күп кенә хаҗга барган хаҗиларга кешеләр дога кыл әле дип, шушы Гарәфә тавында дип сорыйлар. Без монда нишли алабыз? Гарәфә көнендә без шушы көнне зурлап, ураза тота алабыз. Ягъни унынчы август көнне уразага кереп, Аллаһы Тәгаләне зурлап, менә шушы изге гамәлебезне кылып, догаларыбызны кылып, Аллаһы Тәгаләгә якыная алабыз. Һәм догалар белән чиста күңел белән гает бәйрәменә керәбез. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, кайберәүләр Зөлхиҗҗә ае кергән беренче көннән алып, шушы Гарәфә көненә кадәр тугыз көн ураза тотучылар да бар. Бу көннәрдә бик тә саваплы тәһлил әйтергә, Лә иләһә илляллаһ дип, тәкбир әйтергә, Аллаһу әкбәр дип, яки тәхмид әйтергә, Әлхәмдүлилләһ дип. Без бу зекерне шулай ук ишеткәнебез бар, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Лә иләһә илляллаһ валлаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, вәлилләһил хәмд. Менә шушы зекерләрне күбрәк әйтергә киңәш ителә. Һәм, әлбәттә инде, гөнаһлы гамәлләрдән тыелырга кирәк. Шулай итеп, шушы ун көннәребезне бизәп, үзебезгә бер еллык рухи азык ала алабыз. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Мәчетләр күзне иркәләп торучы корылмалар гына түгел, алар Аллаһ йортлары, аннан иман нуры бөркелә. Анда барып кеше үзенең күңеленә җылылык, тынычлык таба һәм иманын ныгытып кайта. Шулай, чыннан да 90 елларга кадәр республикабыз мәчетләрен бармак белән генә санап булса, бүгенге көндә аларның саны 1500-га якын. Көннән көн мәчетләребез арта бара һәм шул теләктә без сезне Апанай мәчете белән хозурланырга тәкъдим итеп калабыз. Мәчеткә килгән кеше Аллаһ Тәгаләнең дүрт бүләгенә ия була дигән пәйгамбәребезнең бер хәдисендә. Мәсәлән, рәхмәтне иңдерер, күңеленә тынычлык салыр, кыямәт көнендә сират күперен җиңелрәк кичеп чыгар, үтәргә булышлык алыр һәм ризалыгын насыйп итәр. Амин, шулай булсын, ә без дөньяның иң зур мәчетләренә сәяхәт итик. Бүген мин сезне дөньяның иң уникаль мәчетләре белән таныштырырга булдым. Беренче тукталыш Берләшкән Гарәп Әмирлегенең башкаласы Дубай. Биредә искиткеч мәчет урнашкан. Ул әлеге илнең беренче президенты Зәйд Шәйх ибн Солтан ан Нахайня исемен йөртә. Кыскача гыйбадәт йорты Зәйд Шәйх мәчете дип атала. Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә купшы, бай биналар төзергә яраталар. Әлеге мәчет искәрмә түгел, мәйданы 17400 квадрат метр. Дүрт манарасы бар. Аларның биеклеге 107 метр. Бинаны 82 гөмбәз бизи. Барлык декоратив элементлар мәрмәрдән эшләнелгән. Зәйд Шәйх мәчете 2007 елда төзелә. Аның ишекләре барлык кеше өчен ачык. Төп гыйбадәт бүлмәсе бер юлы 7000гә якын кешене сыйдыра ала. Зәйд Шәйх мәчете Һиндстанның Агра каласындагы Тадж Махал мәчете мавзолеен хәтерләтә. Гөмбәзләре, төсе, ишек алды охшап тора. Һиндстанны искә алдык икән, бу илдә тукталып Дәхли шәһәренә юл алыйк. Биредә бик матур гыйбадәт йорты, тарихи Җәмигъ мәчете урнашкан. Аны үз заманында Таҗ Махалны төзетүче ил башлыгы Шах Джахан салдырган. Бу мәчеттә ислам дине ядкәрләре сакланыла, араларында Мөхәммәд пәйгамбәр язып калдырган Коръән күчерелмәсе бар. Бу китапның битләре болан тиресеннән ясалган икән. Киләсе тукталышыбыз Гыйран, төгәлрәк булсак, Исфахан имамы мәчете. 1979 елгы революциягә кадәр әлеге бина хан исемен йөрткән. Ул 17 гасырда төзелә. Шушы чорда хакимлек иткән хан Аббас I исемен йөрткән. Мәчетнең дивары күп санлы плиткалар белән капланган. Һәр шакмакчыкны рәссам аерым үзе буяп, рәсемнәрен ясап әзерләп барган. Барлыгы 7 төрле төс кулланылган. Плиткасыннан кала бу мәчетнең тагын бер үзенчәлеге бар. Ул яхшы акустика. Намаз укыганда микрофоннар кулланылмый, тавыш бар бушлыкны тулыландыра. Шуңа да үзеңнең серләреңне пышылдап булса да әйтергә ярамый, барыбер ишетеләчәк. Испаниянең бай тарихлы шәһәре Кордовага юл алыйк. Биредә Мескита мәчете урнашкан. Аның язмышы бик катлаулы. 600 нче елда Изге Викентий исемендәге чиркәү буларак төзи башлыйлар. Соңрак әмир Абдрахман I төзелеп бетмәгән бинаны сатып ала һәм аны мәчет итеп төзетә. Реконскита вакытында, ягъни христиан халкының гарәп, мавритан яулап алуларына каршы көрәш вакытында мәчет яңадан чиркәүгә әверелә. Бу хәл уналтынчы гасырга кадәр дәвам итә. Бүген әлеге бина ике диннең симбиозы дисәк тә була. Биредә сыннарны да, гарәп язуларын да очратырга була. Арка һәм колонналар аерым игътибарга лаек. Алар яшма, оникс, мәрмәр, граниттан эшләнелгән. Үзенчәлекле мәчетләр турында сөйләгәндә, Зәңгәрсу, ягъни Солтан Әхмәт мәчете турында да әйтмичә булмый. Белгәнебезчә, ул Төркиянең Истанбул шәһәрендә урнашкан. Риваять буенча, солтан дүрт-алты манарадан торучы гыйбадәт йорты төзергә әмер бирә. Архитектор ил башлыгын дөрес аңламый. Алтын сүзен алты дип ишетеп, алты манарарлы мәчет макеты булдыра. Төзелеш эшләре җиде ел бара. Кызганыч, солтан гына бу мәчетне күреп өлгерә алмый. Төзелеш эшләре тәмамлануга бер ел кала үлеп китә. Унҗиденче гасыр башында төзелгән мәчет икенче исемен ак, зәңгәрсу керамик плитәләр белән бизәлүеннән ала. Кояш яктысы төшкәндә әлеге бина чыннан да күк төсенә керә. Бүген бар мөселман дөньясы өчен олуг бәйрәм, Корбан гаете. Татарстан Яңа гасыр, ТНВ Планета телевизион каналлары һәм Болгар радиосы Корбан гаетен трансляцияләде. Бар дөньяга сибелеп яшәүче дин кардәшләребез милли ватанының мәркәзе Казандагы Корбан гаете чараларын күзәтә алды. Ә Казанда гает быел яңа ачылган Габдрәхим 30 Имәни исемен йөртүче мәчеттән алып барылды. Габдрәхим 30 Имәни исемендәге мәчет Казанның Идел буе районының Имәнлек һәм Зур урамнары киселешендә урнашкан. Иман йортының мәйданы 2480 квадрат метрны тәшкил итә. Мәчеткә дин галиме имам Габдрәхим 30 Имәни исеме бирелгән. Мәчет проектының авторы Дмитрий Мусин. Кулдан эшләнгән мозаика шамаилләрнең авторы күренекле Нәккашчы Нәҗип Нәккаш. Бина өч катлы. Цокольдә конференц-зал, мәҗлесләр һәм гыйбадәт заллары бар. Беренче катта ир-атлар өчен, икенче катта хатын-кызлар өчен заллар, шулай ук класслар һәм китапханә бүлмәсе. Мәчет барлыгы 1100 кешене сыйдыра ала, ике манарасы һәм гөмбәзе бар. Мәчеттә дини тәгълимат бирү сыйныфлары булачак, фәкыйрьләргә ярдәм күрсәтү эше дә алып барылачак. Биредә һәрбер тәрәзә янында шамаилләр урнаштырылган. Барлык бизәкләр дә куллан эшләнелгән. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез янәдән Манзара тапшыруын карыйсыз. Кунакханәгә рәхим итегез. Безнең студиядә кунакта композитор һәм бик күп премияләр лауреаты Илмир Низамов. Санап та тормыйбыз, ачуланмас дип уйлыйбыз, әйме, Иң мөһиме Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе. Илмир, сәлам, бәйрәм. Путин премиясе лауреаты. Аларны әйтәм бит, бик күп, санап бетерерлек түгел. Рәхмәт. Әссәламәгаләйкүм, Илмир. Бәйрәм белән бүген Корбан Бәйрәм гаете белән. көне. Сәлам, сәлам, бәйрәм белән. Сезнең гаиләдә ничек уза иде әлеге бәйрәм, хәтерлисеңме? Хәтерлим, корбан чалганыбыз да бар берничә тапкыр, һәм әлбәттә кунаклар килә, догалар кылалар, әлбәттә, ул Димәк, безнең өчен җылы гаилә бәйрәме. Әйе, бу безнең өчен бик зур бәйрәм. Һәм һәр иҗатчыга инде ул зур бәйрәм, ул да булса премьера. Премьера. Әйе. Менә без бүген инде Курчак театрында шушы күннәрдә генә сәхнәләштерелгән Авиатор спектакль турында сөйләшербез. Нәрсәдән башлана эш менә? Шуннан сорыйк әле. Бер дә сораган юк ул, чөнки Илмир безнең еш Минем кунагыбыз үземә дә булса да. кызык ул. Менә драматург белән яки театр белән эш ничек башлана ул? Режиссер чакырды, ди, әйе. Сиңа пьеса бирәме? Син аны тулысынча укып чыгасыңмы? Яки сиңа сөйләп кенә аңлаталармы? Ничек менә син үзеңә менә шунда азык табасың? Шул Тоерга тиеш бит инде син аны. Пьесага көй язар өчен. Әлбәттә, башта режиссер төп идеяны сөйләп бирә. Нәрсә турында ул спектакль, ничек ул аны күзаллый. Минем өчен, мәсәлән, бик мөһим художник эше. Мин әйтәм, ничек сәхнә бизәлеше булачак, нинди костюмнар, яисә бу очракта нинди курчаклар. Чөнки менә бу стилистикага музыка туры килергә тиеш. Әйе, ул ниндидер шундый минимализм буламы, яисә киресенчә гел нәрсәдер алышынып тора, нинди ут була. Менә шул әйберләр миңа сюжеттан да еш кына мөһимрәк. Һәм Илгиз Зәйниев менә син чакырды да, авиатор куям менә. Нәрсәсе белән җәлеп итте ул сине? Бәлки син юк диярсең. О, әйбәт дип. Мин Илгизгә бик каты ышанам. Ул аны күрергә тели икән, димәк, ул әсәрдә нәрсәдер бар. Һәм булмаса да таба ул аны, яки куярга теләсә. Таба. Сез инде иҗади тандем, әйе. Әйе, шуңа күрә мин әйтәм, димәк, Илгизнең шундый хыялы зур икән. Аның ул миңа кайчандыр әйткән иде, минем ике зур хыялым бар ди, Адәмнәр спектаклен куярга һәм Авиаторны куярга. Һәм менә бу ике спектакльгә дә мин музыканы яздым. Һәм бу минем өчен бик кызык тәҗрибә иде. Чөнки һәр спектакльдә мин үз ягыма куям шундый максат, музыкальное решение дигән әйбер бар. Менә ничек мин ул музыка, ул бит көй генә түгел. Ул бит син нинди стиль сайлыйсың, нинди музыкаль уен сюжеты да бар әле аның. Әлбәттә, нинди музыка булырга тиеш менә бу спектакльдә. Чөнки минем өчен бик мөһим, һәрбер спектакль музыка ягыннан да аерылып торырга тиеш. Әйе. Һәм менә бу аерылу дигәндә сез бер үзегезне кабатланган моментлар булмыймы? Менә тырышасың кабатланмаска, эзләнәсең, яисә ул яңа уен кораллары кулланасың, яисә ниндидер яңа стиль үзеңә ачарга туры килә. Һәм менә бер-берсенә бәйләнеп, шулай мин музыканы телефонга яздырып булсаммы, яисә башка ниндидер шундый рабочий версияны яздырам да җибәрәм Илгизгә, әйтәм, туры киләме? Әйе. Эльмир, менә сез төрле жанрлар эзлим дидегез. Шушы жанрлар эзләгәндә сез яңа төрле музыка тыңларга тырышасызмы? Ничегрәк була ул? Яңа музыка да тыңлыйсың. Эльмир Низамовныкын тыңлыйм. Әйе. Ну, ул яңа булмаячак инде, мин аларны Язасың бит, тыңлыйсың яңа музыка. Әлбәттә, ничектер күз алдыңда синең бик күп төрле музыкалар булырга тиеш. Чөнки син шулар арасында сайланасың һәм үзеңә якынны һәм менә бу спектакльгә якынны сайлап аласың. Менә спектакльнең инде төп сюжет линиясенә яки этәргеч вакыйгасына әйләнеп кайтасы килә. Менә анда кеше 100 елга катырылган була, әмма менә бер гасырга диек, шулай бит? Беренчедән әйтәсем килә, бу зурлар өчен спектакль, бу өлкәннәр өчен спектакль. Бу бик фәлсәфи. Гафу итим, өлкәннәр өчен балалар белән бергә дип тә әле өстәп буладыр. Чөнки өлкәннәр караганга балалар да килә ала бит инде. Әлбәттә, балалар да килә ала, ләкин төп максат инде әлбәттә менә зурлар өчен, чөнки Илгизнең инде күптән шундый теләге иде, курчак театрны балалар өчен генә түгел, һәм менә аларның әти-әниләр өчен дә кызык булуын. Һәм минемчә, ул юлны ул бик кызык. Әйе, Әлфия, Әлмәндәр, Шүрәле, Адәмнәр, андый спектакльләр бик күп. Һәм менә Авиатор спектакле ул бер кеше турында, кеше бер гасырга якын туңдырган була, ул шундый инде фантазия буларак, ләкин ул менә чынбарлык турында, менә кеше бүгенге көндә уяна һәм үзен исенә төшерә, кем ул, чөнки ул үзен оныткан була, һәм менә бу яңа тормыш белән яңадан таныша, һәм менә шул яңа тормыш белән танышкан вакытта Ансын сөйләп бетермә, инде премьерага барып карарбыз. Ул бик күп нәрсәләр үзе өчен ача. Ул спектакльне күрми калырга ярамый. Шуңа күрә Әкият курчак театрына рәхим итегез. Илгиз Зәйниев режиссер, Эльмир Низамов композитор һәм театрның берсеннән берсе оста артистлары әлеге рольләрне башкара. Эльмир, үзеңә дә менә сабырлашыр алдына шундый сорау: бер гасырга катырылган булсаң, син бүгенге тормышта ничегрәк хис итәр икән үзеңне? Җебү белән ки яза башлар идең микән? Менә спектакльне караган вакытта менә син шуның турында уйлап утырасың. Һәм әлбәттә, мин ышанам, мине музыка барыбер үзенә тартып алыр иде дип уйлыйм мин. Афәрин. Музыка сине ташламасын, ә син аны ташлый күрмә. Бездә кунакта Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе композитор Эльмир Низамов булды. Бу ялларда Казаныбыз гөрләде, безнең инде Сабан туе үтте, аннан алда гына бүләк җыю чарасы үтте, җигелгән 7 ат Казанның үзәк урамнарыннан узды. Төп 4 маршрут билгеләнгән иде. Аның берсе 1 май мәйданыннан алып Бауман урамы буйлап узып, Камал театрына хәле килеп җитте. Әлеге маршрутта безнең Татарстан Республикасының рәисе Рөстәм Миңнеханов та үзенең бүләген тапшырды. Теләче районы Алан хуҗалыгыннан килдек. Без монда инде Сабантуй бәйрәменә бер ямь кертер өчен, бер матурлык кертер өчен Казан урамы буйлап шулай бүләкләр җыярга дип планлаштырып килгән идек. Әрәпә, бирнә, бүләк җыю, сөлге бәйрәме ничек кенә аталса да, йоланың асылы бер – Сабан туена дип бүләк җыю. 6 тапкыр әлеге йолага Казан да кушыла. Сабан туена бүләк җыю 4 ноктадан старт алды. Казан Кремле, Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры, Иске Татар бистәсе һәм Туган авылы милли комплексы. Җигүле атлар юлга кузгалганчы һәр ноктада бүләкләр тапшырылды, бәйрәм тамашасы булды. Бу опера балет театры янындагы бу җирлеккә безнең министрлыклардан, Татар конгрессыннан, Дәүләт советыннан чыгып үз бүләкләрен тапшырачаклар. Ә без инде Бөтендөнья Татар конгрессы исеменнән бу җирлектә Сабан туйда уйната торган инде элек-электән үк килгән уеннарны уйнатабыз. Атлар Кремль, Бауман, Пушкин, Петербург, Каюм Насыйри урамнары буйлап Камал театрына таба юл тотты. Бу йолага республикабызда яшәүче башка милләт вәкилләре дә кушылды. Камал театры каршында Зәңгәр шәл тамашасы һәм бәйрәм концерты күрсәтелде. Мин үзем Кама Тамагы районы Казиле авылыннан. Менә безнең заманда без үскәндә шушы хәл инде авыл саен, йорт саен йөреп, бүләк җыеп, йомырка җыялар инде ул вакытта йомыркалар кем нәрсә бар, шуны чыгарып, бик күңел гармун белән йөриләр. Искә төшә, искә төшә. Рәхмәт яусын. Авылда күргәнем бар иде. Монда әле Казанда беренче тапкыр чыгуым, бик зур бәйрәм, бик матур. Атларны карарга бик кызык инде, шундый матур бизәгәннәр. Рәхмәт бик зур. Ә икенче көнгә Казаныбызда Сабан туе гөрләде. Быел милли бәйрәмне оештырганда Сабан туеның үткәненә, аның килеп чыгышына, милли гореф-гадәтләргә зур игътибар бирелде. Сабан туеның күңелләргә уелып калыр иң җете бизәкләрен сезгә дә тәкъдим итәбез. Студиябезне тагын да нурландырып, безгә кунаклар рәхим итте. Татарстанның атказанган артисты Марсель Вагизов һәм шушы бәйгедә катнашучы Рөстәм Хөсәенов. Әссәләмү галәйкүм, хөрмәтле кунаклар. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуһу. Ва алейкум ассалам рахматуллахи ва баракатуһу. Корбан гаете белән чын күңелдән үзебезнең мөселман ир-егетләребезне, ягъни сезне, тамашачыларны бәйрәм белән котлыйбыз. Без дә кушылабыз шул котлауларга, Аллаһ рәхмәте булсын. Менә бәйге, бәйге дидек. Марсель, нинди бәйге турында сүз бара? Без инде, әлхәмдүлилләһ, менә дүртенче ел рәттән шушы татар азаны дип дөньяга яңгыратабыз. Шуңа күрә менә шушы балалар арасында булган бәйгене дә менә без шушы Корбан гаетенә туры китерергә тырыштык. Беренчесендә син үзең җиңү яулаган идең, әйе, ялгышмасам. Менә шуннан мин шушы әйбергә кереп киттем дә, һаман шушы әйбердән чыгып китеп булмый әле, әлхәмдүлилләһ. Чөнки теге Үзеңә дә бит кызык ул әйбер. Шушы әйбер өстендә өстәү, эшләү, татар азанын булдыру ул җиңелдән генә була торган эш түгел. Аны, әлбәттә, теге бер мәртәбә генә өйрәндең дә, шуның белән түгел. Менә азаныңны шушы мин инде 4 ел, 5 ел дәвамында һаман дагын чарлыйм. Чөнки бездә бит бар теге укырга да укырга дип. Монда дагын азан дагын нәкъ шушы әйтемгә туры килә. Һәрвакытта үзе Камилнең чиге юк, әйе, әлбәттә. Ә инде үзебезнең татар азан, татар мәкамен үзебезнең шушы җөмһүриятебездә, республикабызда тагын да яңгырату өстендә эшләү, бу бүгенге көндә бик зур проблемаларның берсе. Шуңа күрә бу өлкәдә дә без менә шушы эш алып барабыз. Әлбәттә, инде менә яшь буынга шушы әйберендәген өйрәтү безнең өстебездә тора торган бурыч. Ә хәзер конкурсның шартлары нидән гыйбарәт? Беренчесе өлкәннәр өчен генә дип хәтерлим. Әйе, безнең ул менә Рухи моң бәйгесе, белгәнебезчә, Ураза гаете вакытында, анда ул безнең татар азаны гына түгел иде, анда бар иде мөнәҗәт, шулай ук дини җыр, вәгазь номинация кергән иде. Ансы безнең булды бары тик өлкәннәр өчен генә. Без анда яшь чикләүләрен куймадык һәм безгә балалардан күп җибәрделәр. Хәтта вәгазь җибәргән балалар да булды. 4 яшьлек балалар вәгазь сөйләделәр, әлхәмдүлилләһ. Субханалла, кызык бит инде. Әйе. Һәм инде балалардан азаннарын җибәрделәр дәген, һәм бит күңелләрендә калды аларның. Менә без азан җибәрдек, әниләре яза инде. Бернинди җавап та юк. Нәрсә дип әйтә икән? Без инде бу әйберне Курыкмагыз, без һәр елны Корбан гаетенә без барыбер балалар, балалар арасында аерым уздырабыз бәйге дип әйтеп, менә шушы бәйгене без менә шушы Корбан гаетенә туры китердек, әлхәмдүлилләһ. Менә Рөстәм белән дә якыннанрак танышып китик әле. Рөстәм, син Казан егетеме? Әйе, мин Казан егете. Ничә яшь сиңа? Миңа 13 яшь. Син беренче тапкыр катнашасыңмы? Рухи моңда, әйе, мин беренче тапкыр катнашам. Ә менә азан әйтергә сине кем өйрәтте? Менә тәҗвидне, правильное произношениеларны мине миңа абыем өйрәтте. Ләкин менә мелодикасын, мәкамне миңа полностью әнием өйрәтте. Сөбханалла. Димәк, әле син мәдрәсәдә дә белем аласыңдыр, шулаймы? Юк, мәдрәсәдә белем алмыйм. Димәк, бу гаилә тәрбиясе сездә, шулай булып чыгамы? Абый өйрәтте, әни өйрәтте булып чыккач. Ну, әйе, һәм мин әле Группада состоять итәм, анда безнең учительләр бар, безнең укытучылар, менә Марсель абый һәм Марсель Ахмадуллин һәм анда Венера Ганиевалар да өйрәттеләр. Афәрин. Шуңа күрә безнең әле теге укытучылар, остазлар составы тагын көчле. Моны әйтеп китмәдек. Без бу бәйгене менә шул үзенә күрә бер платформада быел булдырдык. Анда инде офлайн Онлайн рәвешендә дәресләр яздырылды. Һәр остаз үз дәресен яздырды. Анда инде мәкам буенча дагын, тәҗвид буенча дагын, менә тавыш кую буенча безнең. Мәкамне дә менә аңлатып кит әле аны, бөтен кеше аңламыйдыр. Ие, мәкамне бу яңгырашы, әйтелеше бит инде. Әйтелеше. Менә без бит барабыз икән Төркиягә, анда яңгырый төрки, төрекчә мәкам. Аның төрекчә дип әйтелми, аның теге рәсми рәвештә бүгенге көндә дөньяда 12 төрле мәкам теркәлгән. Аларында менә без ишеткән теге Хиҗаз, Рас мәкамнәре бар. Менә алар безнең гарәп дә, Төркиядә шулар яңгырый. Ә алар арасында татар мәкаме юк. Шуңа күрә татар мәкаме юк. Безгә әйтәләр, нәрсә соң татар мәкаме? Без бит менә менә бу әйберне башлаган вакытта безгә хәтта татарлар арасында шундый тәнкыйть сүзләре булды. Сез нишләп азанны җырга әйләндереп әйтәсез дип. Бу җырга әйләндерү түгел, ә бит татар мәкаме башка мәкамнәрдән нәрсә белән аерыла дигәндә, ул үзенең пентатоника төзелүе белән аерылып тора. Бездә бит җырлар да пентатоника төзелгән. Шуңа күрә безгә җиңелрәк бу әйберне. Безгә Аллаһ Тәгалә шушы җирлеккә безне тудырды икән, безнең бит тавыш ярыларыбыздан шушы пентатоника, татар моңына яраклаштырылган. Без ничек кенә теләсәк тә, гарәп шикелле, төрек шикелле без азан әйтә алмыйбыз. Безнең тавыш связкалары аларны ясый алмый. Яраклашма. Ә алар безнең менә бу мелизматиканы алар әйтә алмыйлар. Алар безнеңчә әйтә алмый. Шуңа күрә без бит инде, әгәр дә булдырабыз икән, менә шушы татар мәкаме белән әйтергә. Бу бит инде Менә шул татар мәкамен ишетик инде әйдә. Бәйрәм көнне тамашачыларга да көтелмәгән бүләк булсын. Бәйге гөрләп узган, аның нәтиҗәләрен без бөтенебез дә тиздән белербез. Ә хәзер сүз сезгә, рәхим итегез. Бу инде бүген беренче мәртәбә шундый теге импровизацион рәвештә башкарыла. Укучы белән укытучы бергә. Әйе, ансы да бер. Әле без бу әйттереп азан әйткән юк иде. Әйдәгез, Шуңа күрә без рәхим итегез. бергәләп менә икәү Бисмилла әйтеп. Бисмилла әйтеп азан әйтеп карыйбыз. Шушы бәйрәм көнендә башар, башы шушы Телевидение аша барча мөселманнарга бездән бәйрәм сәламе булып шушы азан яңгырасын әле. Хәерле сәгатьтә. Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбар! Аллаһу әкбар! Әшһәдү әллә иләһә илляллаһ. Әшһәдү әллә иләһә илляллаһ. Әшһәдү әннә Мухаммәдәр Расулуллаһ. Әшһәдү әннә Мухаммәдәр Расулуллаһ. Хәйя галәс-салаһ. Хәйя галәс-салаһ. Хәйя галәл-фәлах. Хәйя галәл-фәлах. Аллаһу әкбәр! Аллаһу әкбәр! Лә иләһә илляллаһ. Бәйрәм мөбарәк булсын. Амин. Бәйрәм мөбарәк булсын, Һәр чыннан да. аваз үз урынында, шул хәтле, машалла, тырышып әзерләнгән күренеп тора. Шуңа күрә безнең дәген шушы үзебезнең әйтә әйтә торган девизыбыз, гыйбарәбез дәген татар азаны яңарырга тиеш. Амин, берүк иншалла шулай дәвам итсен. Шушы шушы менә чылбыр дәвам итәргә тиеш. Һәм бер әйберне әйтеп китәсем килә, менә мин күптән түгел шундый әйбер ишеттем. Аллаһ Тәгалә тарафыннан кешегә ниндидер теге гадәти әйберләрдән кала тагын ниндидер бер әйберләр, талантлар да бирелә. Мәсәлән, аңа рәсем ясау таланты, бәлки менә матур тавыш бирә торгандыр. Һәм инде менә кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә сорау бирер ди шушы кешегә, мин сиңа менә шундый матур тавыш биргән идем, шундый талант биргән идем. Син аны ничек итеп файдаландың? Шуңа күрә безнең дә менә шушы ниятебез, шушы матур булган тавыш белән үзебезнең мөселманнарга, мөселманнарны намазга, ислам диненә чакыру. Шуңа күрә шушы эштә бергә булсак иде. Амин, амин, амин. Июнь Сабантуйлар ае дип әйтсәк тә ялгыш булмастыр. Шушы көннәрдә илебездә, Татарстаныбызда һәм гомумән җир шарында ничәләтә Сабантуй үтте. Син кайта алдыңмы соң? Мин кайта алдым, ләкин чыга алмадым, Аббас. Афәрин. Ә менә безнең милли бәйрәмебез Сабантуй һәр җирлектә үтсә дә, ул бөтен милләтләрнең бәйрәме. Чөнки шул җирлектәге бөтен халык Сабантуйга ябырыла, Сабантуйга ашкына. Ә менә Дарья сәхифәсендә Ләйсән Гайнуллина безне нинди Сабантуйлар белән шаккаттырыр икән? Ләйсән, сүз сиңа, рәхим ит. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Төркестан өлкәсенең кояшлы Кентау шәһәрендә зурлап Сабан туен үткәргәннәр. Өлкәдә нибары ике мең ярымга якын татар яши, ә Кентау шәһәрендә аларның саны 500дән дә азрак. Шуңа да карамастан ватандашларыбыз халкыбызның туган телен, мәдәниятен һәм гореф-гадәтләрен саклау буенча актив эш алып бара. Сабан туйдагы мизгелләрне Әдилә Төхвәтова да күреп кайтты. Кентау шәһәре тарихы сәнәгать белән тыгыз бәйләнгән. Шәһәр 1955 елның августында Каратау таулары итәгендә Ачисай полиметалл ятмасын үстерү өчен оештырылган. Совет чорында биредә нигездә репрессияләнгәннәрнең токымнары греклар, руслар, немецлар, кореялылар, шулай ук казаклар, үзбәкләр, татарлар яшәгән. 1971 елда шәһәрне үстерүнең генераль планы расланган һәм Кентауда дүрт-биш катлы йортлар төзелгән. Совет генпланының искиткеч мирасы булып, шәһәрдә күпсанлы аллеялар һәм парклар ясалган. Алар Кентауның һәр урамында диярлек урнашкан. Менә бүген дә үзәк мәйданнарның берсендә халкыбызның милли бәйрәме Сабан туе уза. Сабан туйга хезмәт бәйрәменә ашыгалар яше картлары. Сабан туе, татар милләтенең чын асылын чагылдыручы иң борынгы бәйрәмнәрнең берсе. Моның шулай булуына беркемнең дә шиге юк. Сабан туе бәйрәмнәре Татарстанда да, башка төбәкләрдә дә ел саен үткәрелә. Хәтта чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез дә Сабантуй бәйрәмен шаулатып, гөрләтеп үткәрәләр. Бу, милләтебезнең үзен бөтен дөньяга танытуы, аның борынгы традицияләрен онытмыйча яшәвен күрсәтә. Кентау шәһәрендә гомер итүче милләттәшләребез дә Сабантуй бәйрәмен ел саен сагынып көтәләр. Елына бер генә була, шундый матур бәйрәм. Аны халыкыбызга шундый исәнлек-саулык телибез. Шул бәхетле булсыннар, исәнлек-саулык, зур бәхетләр һәрбер гаиләгә исәнлек-саулык. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Сабан туенда хатын-кызлар, яшь киленнәр төрледән-төрле милли ризыклар пешереп, кадерле кунакларын каршы алырга әзерләнәләр. Алар, берсеннән-берсе уздырырга тырышып, ризыкларның иң тәмлеләрен, иң затлыларын гына пешерәләр. Менә бәйрәмгә кадерле кунаклар да килеп җитте. Барыгызга да тыныч күк, башыгыз өстендә иминлек телим. Сабантуй көнендә милли рухны саклауга зур өлеш керткән шәһәр актив яшьлеләрен котлау гадәти хәл. Менә бүген дә Төркестан өлкәсенең татар үзәге рәисе үз активистларына һәм Татарстаннан килгән бәйрәм кунакларына Рәхмәт хатлары һәм махсус бүләкләр тапшырды. Үз чиратында алар Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнехановның сәламләү адресын укыдылар. Ихлас йөрәктән барыгызга да исәнлек-саулык, бәхет, тынычлык, игелек һәм иминлек телим. Рөстәм Нургали углы Миңнеханов. Сагынып ятабыз, ел саен шул Сабантуйны көтеп ятабыз. Кунаклар килде, Шымкенттан да килделәр, килделәр Казаннан да артистлар. Бик матур, бик яхшы үтеп ята. Хөрмәтле дуслар, килгән Сабантуй белән сезне котлыйм. Сабантуй котлы булсын! Чараның икенче сәгате генә барса да, кояш офык артына югалып, җиргә караңгылык иңде. Сәбәбе, Кентауда Сабан туе кичен үткәрелә. Безнең инде бәйрәмнәребез, Сабантуйларыбыз гел кич белән уза. Бездә бик эссе бит көндез. Шуның өчен менә бүген дә Аллага шөкер, шундый матур, гөрләп Сабан туйлар узды. Татарстаннан бер дә калышырга тырышмыйбыз. Үзебезгә карата инде бөтен татар телебезне, гореф-гадәтләребезне саклап, Кентауда 1500 гына татар булса да, шулар белән бергә-бергә җыелып, күңел ачып, рәхәтләнеп ял итәбез. Бүгенге Сабантуебызда без дә Шымкент шәһәрендә катнаштык. Һәр ел без инде шундый ярдәм биреп, биеп, җырлап, бергә. Бәйрәмне менә шулай колачлап, һәркем сокланырлык уздыру итеп, милләтебезне, тарихыбызны саклап калырга өчен зур ярдәм ул. Киләчәктә дә, исәнлектә, иминлектә кабат-кабат очрашулар насыйп булсын. Әле күптән түгел Ульяновск өлкәсенең Атнагыл авылы тарихы турында басылып чыккан китап хакында сөйләгән идек. Ә узган атнада төбәкнең татарлар күпләп яши торган Иске Кулатка районындагы Иске Зеленай авылы да паспортлы булды. Шушы авылда туган Рәсимә Шакированың Иске Зеленай борынгыдан бүгенгә кадәр дигән китабы да дөнья күрде. Шул уңайдан Зеленайда авыл бәйрәме узган. Анда катнашкан күп кунаклар арасында безнең хәбәрчебез Рамис Сафин да бар иде. 19 гасыр азагына чаклы Сарытау губернасы Хвалын өязенә кергән хәзерге Иске Кулаткы районында 19 татар авылы бар. Районның төньяк-көнбатышындагы Иске Зеленай авылы турында архивтагы беренче язмалар буенча аңа нигез 1693 елда салына. Авылга беренче булып Нөркә бабай килә. Нөркә бабай ул кем? Нөркә бабай 25 ел царьга служить итә һәм ул яшел киемнәрдән килә. Зеленай авылы гел яшеллектә була. Агачлар, гөлләр. Яшеллеккә күрә ике аның причинасы Зеленай каян килеп чыккан. Нөркә бабай царь бирә указ, шул җирләрне, теләгән җирләрне сайлап ал ди. Шунарга күрә, беренчедән, аның солдат киеме яшел була, икенчедән, безнең җирдә күп яшеллек була. Бу урында шунысын да әйтү урынлы булыр, Зеленайның югары оч зиратында 1535 елдагы бер каберлек сакланып калган. Шуңа күрә биредә халык инде унтугызынчы гасырда ук тормыш алып барган булырга мөмкин. 330 ел эчендә безнең авыл күп зат күргән. Кайгы, хәсрәт, барлык, юклык. Но бүгенгесе көнгә, шөкер Аллага, авылыбыз яши. Авыл тарихын өйрәнүче Ринат абый Зөбәеров, тирә-юньдәге башка авыллар белән чагыштырганда, Зеленай шактый зур авыл булган, ди. Шул чорда авылда алты мәчет эшләве әнә шул хакта сөйли. Вот бу хәзер территория без сезнең белән басып торабыз, самый центральный баш мәчет саналган монда. Алты мәчетнең берсе генә сохранился авылда алттан. Калганнарын сүтеп, школа ясадылар. Мельница ясадылар, аннан соң мастерскойлар ясадылар. Ә бер мәчет сохранить итеп калган безнең очта, югары очта, Ват Касым мәчет, Касым безнең бабайлар төзеп бетереп, 17 елны революциягә тике җибәрәләр эшкә. Ул до сих пор нитте, аннан соң бу мәчет төзелгәч, бабайлар решать иттеләр, тетер бетмәсен өчен, монда әбиләргә, бабайларга, оланнарга мәдрәсә. Иске Зеленай бай тарихлы авыл. Узган гасырның 90 нчы елларында укытучы Гөлсем апа Бикбаева авылның тарихын өйрәнеп бер китап та чыгара. Бүген аның эшен дәвам итеп, шушы авыл кызы, хәзер Самарада яшәүче Рәсимә Шакирова моннан берничә ел элек архив документларына нигезләнеп яңа китап өстендә эшли башлый. Мин Мәскәүдә дүрт архивта эшләдем. Российский архив, Государственный архив древних актовта, Российский военно-исторический архивта, Российский военный архивта и Российский архив, Государственный архив древних актовның бер бүлегендә 1812 года ни и шул военно-исторический архивның бүлеге бар. Һәрбер архивта Зеленай турында әз генә булса да информация бар. Рәсимә ханым китабы басылып чыккач, район башлыгы Лилия Богданова белән киңәшә дә, аны укучыларга тәкъдим итүне зурлап авыл көне кысаларында уздырырга ниятли. Бүген бу бәйрәмгә башка төбәкләрдә яшәүче авылдашлар да кайткан. Без авылны бәрмибез, ибәргә җыенмыйбыз да, авылны тырышабыз тотышырга, катнашырга ни бар эшләрендә. Ну, родной авыл. Яшь чакны бик часто сагынабыз. Без безнең монда әтием дә, әнием дә, апам да, үз улыбыз да, аларның зәрәтләре монда. Зәрәтләргә йөрибез. Чыннан да бу көнне Сания сыман узган көннәрне аеруча мәктәп елларын сагынып сөйләүчеләр байтак булды. Ул чорда мәктәптә 600 дән артык бала укыган. Ике сменага җитми идек. Бик әйбәт укытучыларыбыз иде. Каслар әлдә берничәсе генә сау калды. Мәрхүмнәр инде бик белем яхшы бирде. Туган якка ничек мәхәббәт иттеләр, тудырдылар, тәрбияләделәр. Китапның авторы Рәсимә ханым белдергәнчә, әле тагын бер китап чыгарырлык материал калган. Шуңа күрә киләчәктә икенчесе дә китап киштәләрендә урын алыр әле. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Атналарыгыз имин үтсен, сау булыгыз. Дөньядагы иң зур Коръән китабы Болгарда саклана. Ник дисәгез, чөнки 922 елда Идел буе Болгары татарлары ислам динен дәүләт дине буларак кабул ителгәнгә күрә, ул шул бинада истәлек китабы булып, мәшһүр бүләк булып тора. Һәр мөмин мөселманның күңеленә изге юл табучы китап турында алга таба видеоязма карыйк. Болгар шәһәренә килсәгез, әлеге истәлек билгесе дип аталган бинага кермичә узмагыз. Истәлек билгесе Болгар бабаларыбыз тарафыннан 922 елда ислам динен кабул итү хөрмәтенә төзелә, ә төзелү вакыты 2011 2012 елларга карый. 2012 елда рәсми рәвештә инде шушы истәлек билгесе җыен бәйрәме көнне ачыла. Истәлек билгесенең эченә узыйк. Монда рәссамнар күзлегеннән Болгар исемле күргәзмә эшли. Икенче катта Идел буе Болгарының 922 елда ислам дине кабул итүе сурәтләнгән мозаик панно урнашкан. Әлеге сәнгать әсәренең биеклеге 2 метр, киңлеге 5 метр. Иң зур Коръәннең Татарстанда саклануын белә идегезме? Ул нәкъ шушы бинада урнашкан инде. Уникальлеге һәм сәнгати яктан югары дәрәҗәдә эшләнеше аркасында Россия Федерациясенең Мәдәният министрлыгы тарафыннан мәдәни кыйммәт дип таныла. Алай гына да түгел, Гиннес рекордлар китабына кертелә. 632 битле мөселманнарның дөньядагы иң зур басма Коръәне Татарстанның махсус заказы белән Италиядә эшләнелә. Тышлыгы кыйммәтле ташлар белән бизәлә. Фирүзә ташы, яшма, оникс, лазурит һәм малахит ташлар белән, шулай ук лимон төсендәге топаз ташлары да күрергә мөмкин. 632 биттән тора, югары сыйфатлы Лоренцо кәгазенә бастырылган. Коръәннең кәгазе Шотландиядә җитештерелә һәм вакыт узу белән таушалмасын өчен махсус рәвештә ныгытыла. Әлеге изге китап Болгарда әле гасырлар буе сакланыр. Бал составында кешенең организмына кирәкле 20-гә якын төп матдәләр бар икән. Шуларның кайберләре глюкоза, минераль тозлар, ферментлар, витаминнар, антибиотиклар һәм башкалар. Бу матдәләр кеше организмына шулкадәр файдалы ки, балны белеп кулланган кеше беркайчан да чирләми, авырмый дип әйтсәк тә бик дөрес булыр. Һәм тагын бер сере бар, бер тәүлек нормасы олылар кеше, олы кешеләр өчен аш кашыгы, бер аш кашыгы, ә балалар өчен бер чәй кашыгы. Һәм дәвам итик, хөрмәтле телевизор караучылар, умартачылык зур тырышлык сорый һәм мул уңыш алыйм дисәң, бу эш белән көн дә төн дә янып йөрергә кирәк. Менә алдагы сюжетыбыз герое Гәүһәрия Вәлиуллина да шундыйлардан. Матур табигатьле Кече Елга авылында яшәп ятучы әнием Миңнегаян бер дә бер көнне 15 капчык бәрәңгесен алып колхоз базарына юл тота. Бәрәңгесен сатып, уңышлы гына сатып бетергәннән соң тулгагы башлана. Һәм инде дөньяга мин туганмын. Атна-ун көн үткәннән соң бәрәңге капчыкларына төргән кечкенә кызчыгын тотып әнием авылга кайтып керә. Кечкенәдән 7-8 яшьлек сабый кызчыкның өрәңге башына менеп умарта кортларын җыйган, җыйганын күреп, күрше-тирә Юк, юк, бу сезнең кыз түгел, алыштырганнар, дия. Менә шулай башлады сүзен хыялый, иҗади, уңган кыз. Танылган умартачылар нәселеннән ул. Кечкенәдән әтисе, бабасы белән умарталыкта мәш килә. Әтисенең дә аны умартачы итеп күрәсе килә. Тик язмыш башка юлга җибәрә. Кыз укытучы һөнәрен сайлый, югары белем ала, башта физкультура, соңрак татар теле укыта. Тик күңел төпкеленә яшеренгән хис көчлерәк була, алты ел элек тәвәккәллиләр, ире белән бал кортлары үрчетергә тотыналар. Безнең нәселгә каян килгән соң умарта кортлары диярсез? Без бүгенге көндә җиденче буын умартачылар. 1770 нче елгы бабам Ишморза зур морза була, сәүдәгәр була. Чит илләргә, чит шәһәрләргә үзенең зур сәүдәләре белән сәяхәт итә. Һәм бер дә бер көнне үзенең бер сәүдәсеннән, сәяхәтеннән авылга умарта кортлары алып кайта. Һәм умарта кортлары үрчетә башлый. Шуннан соң Ишмырза бабабыздан соң Мәҗит бабабыз, Зариф бабай, Закир, Баһаутдин бабайларыбызга күчеп, буыннан буынга умартачылык күчә барган. Инде әтием белән әниемне дә әйтеп китәсем килә, Шушы районда, Лаеш районында 45 ел алдынгы умартачылар сафыннан барып, алдынгы урыннарда тырышып эшләделәр. Әтием умартачылык белән шөгыльләнгәнемне күрмәсә дә, инде күреп, белеп, яшәп, белеп, тоеп яши кебек тоела. Һәрвакытта да төшкә кереп өйрәтә. Языннан кызым, вощиналар куерга кирәк, болай итәргә, тегеләй итәргә кирәк дип, менә шулай һәрвакытта да төшемдә әйтеп, күзәтеп, кисәтеп тора. Быел әтием тагын төшемә кереп, кызым, 31 нче умартаны карагыз дип, 31 нче умартаны күрсәтте. Иптәшем белән, Җәвитем белән килдем дә, 31 нче умартаны карадык, яхшы, баллар җитә диеп, капладык та китеп бардык. Шуннан соң бер атна-ун көн үткәннән соң килеп, шул умартаны ачып карасак, умарталарыбыз үлгән. Күрәмсең инде әтиебезнең безне кисәтеп куюы булган, умарталарыбызга ашарларына җитмәгән. Ә бал кортларыннан куркырга түгел, яратырга, аларның телен аңларга кирәк, ди Гәүһәрия. Күпләр әйтәләр, мин бал кортлары белән эшли алмыйм, диләр. Алар шундый Акыллы, алар сине үзе өйрәтәләр эшләргә. Әгәр дә син вощина куймыйсың икән, алар сиңа вощина куярга кирәген дә әйтәләр. Рамнары җитми икән балалары, анысына да өйрәтәләр. Барысына да үзләре өйрәтәләр. Нәкъ үзе кебек биш һәм җиде яшьлек оныкларына да бал алу серләрен төшендереп үстерә. Алар минем ярдәмчеләрем, ди. Ә оныклар өчен, эш беткәч, табигать кочагында самавыр куеп, яңа аерткан бал белән чәй эчү иң күңелле мизгелләр. Миңа ошый менә балалар карарга, дуэнди әти белән балалар чытатырга. Миңа тоже. Курыкмыйсызмы соң бу кортлардан? Юк. Тимиләрме алар сезгә? Тимиләр. Менә шулар безнең уже буш рамнар булды инде, суш дип атала бу. Хәзер бу шутларга бирәбез дә, бераз ремонтлап алабыз. Киптереп, тишекләрен ремонтлап үзенә игенчелек әзерләп куябыз, картка кертергә. Гәүһәрия ханым, тәмле бал алу серләрен берәүдән дә яшермим, теләгән кешене өйрәтәм дә, ди. Аның өчен иң элек теләгең зур булу, бал кортларын ярату, чисталык, пөхтәлек кирәк. Афәрин! Хатын-кыз була торып, Әдилә сиңа да килешер иде, минемчә. Ой, рәхмәт инде. Менә манзараны алып бармый башлагач. Минем хыялым бит ул. Шулаймыни? Хыяллар чынга аша. Ә менә бал янына мәтрүшкә дә булса, эй, мәтрүшкә дә бит бик файдалы. Алар икесе бергә кушылгач, кешенең организмына тагы да яхшырак тәэсир итәләр. Тик чамасын белергә кирәк, әй бит? Шушы ялларда гына бер кызык мәгълүмат искә төште. Татарларның иң яхшы психотерапиясе ул бер-берең белән очрашу, чәй эчү һәм мунча керү. Менә бөтенесендә дә бал да бар, мәтрүшкә дә бар. Әйе, моңа әле миңа калса авылга кайту дип тә өстәргә мөмкин булыр иде. Һәм инде, хөрмәтле телевизор караучылар, без хуш исле чәй дигәндә, әлбәттә, чабыр исләре, мәтрүшкә исләре, борыннарны кытыклап торган чәйне күз алдыбызга китерәбездер. Мәтрүшкә. Борынгы ата-бабаларыбыз файдаланган, бүген дә кулланышта булган хуш исле дару үләне. Мәтрүшкә турында ишетмәгән, аннан да бигрәк файдалы сыйфатларыннан шифа күрмәгән кеше юктыр. Аны гадәттә усак һәм каен агачлары янында, урман аланнарында җыялар. Онытмагыз, мәтрүшкә бик баллы үсемлек, шуңа күрә ул чәчәк аткан җирләрдә Бал кортлары күп була. Элек мәтрүшкәне мәхәббәт үләне дип атаганнар. Ләкин аны сөю хисен көчәйтү өчен түгел, ә киресенчә, ирләрнең дәртен басар өчен кулланганнар. Чыннан да, артык күп кулланганда, мәтрүшкә ир-атларның сәламәтлегенә тискәре йогынты ясарга мөмкин икән. Шуңа күрә бу үлән хатын-кызларныкы булып санала. Беләсегез килсә, мәтрүшкәне халык медицинасында гына түгел, кулинариядә дә киң кулланалар. Төрле илләрдә аны тәмләткеч буларак ашамлыкларга кушалар. Германиядә мәтрүшкә казылык үләне дип атала, чөнки аны танылган немец казылыгына һәм итле ризыкларга өстиләр. Ә Италиядә мәтрүшкә милли ризык, пицца составына да керә. Шуңа күрә биредә аны пицца үләне дип йөртәләр. Безнең илдә үсемлекне гөмбә ризыкларына кушалар, квас ясыйлар. Мәтрүшкәдә С витамины, эфир майлары күп. Бу үлән нерв системасына, ашказан эшчәнлегенә уңай тәэсир итә, бронхит һәм үпкә ялкынсынуын, үт куыгы, бавыр авыруларын дәвалый. Мәтрүшкә төнәтмәсен компресс буларак та кулланалар. Ул тиредәге бетчәләрне бетерә, баш авыртуын баса. Популяр рецептларның берсе, мәтрүшкәне сөт белән кайнату. Мондый ысулга тавыш карлыкканда, ютәлләгәндә мөрәҗәгать итәләр. Онытмагыз, һәрбер үләнне куллану алдыннан табиб белән киңәшләшү мәслихәт. Сәламәт булыгыз! Хөрмәтле телевизор караучылар, сез янәдән Татарстан Яңа гасыр каналында Манзара тапшыруын карыйсыз. Һәм без дәвам итәбез. Чәршәмбе көнне гадәттә татар матбугаты хакында сөйләшәбез. Шул уңайдан без үзебезгә кунакка Идел журналының баш мөхәррире Рәмзия Галимованы чакырдык. Рәмзия, саумысыз? Исәнмесез. Исәнмесез. Бәйрәм көн белән сезне. Рәхмәт. Әле генә сез бүтән журналда идегез, хәзер инде Идел журналын җитәклисез, чын күңелдән, ихластан котлыйбыз. Ничек ияләшеп бетеп буламы яки бер матбугатта эшли башлагач, аның ияләшергә урын да юкмы? Мин бит инде Ялкын журналында эшләдем күп вакыт дип әйтик инде, 4 ел эшләдем һәм хәзер менә Идел журналына күчтем. Дөресен генә әйткәндә, әле озак вакыт узмады, бер ай дип әйтик, шуңа күрә ияләнешеп бетеп киләбез инде. Әмма менә сез дөрес әйттегез, чыннан да без инде Татмедиада бөтенебез бер бинада, мин анда 2 этажга аска гына төштем дип әйтергә кирәк, шуңа күрә Барысы да үзебезгә теге күнегелгән мохит. Шуңа күрә теге артык катлаулы булды дип әйтмәс идем. Аска төшсәң дә югарырак күтәрелдең. Әйе, әйе, әйе. Менә Идел, Идел журналына нинди ниятләр белән килеп кердегез? Нәрсәдер үзгәртү теләге бармы сездә? Сездән бит инде җитәкче буларак хәзер яңалык көтәләр ниндидер. Әйе, менә без хәзер Иделнең яңа июль санын бетереп киләбез. Ул безнең тиздән инде Версткаларын без тәмамлап җибәрәчәкбез аны ничек дип әйтергә, печатька дип әйтәбез инде, басмага, басмага җибәрәчәкбез. Әлбәттә, бераз гына версткада үзгәрешләр булачак, әмма инде Идел журналының аның үзенчәлеге нәрсәдә? Анда гомер-гомергә булган миллилек. Ә без аны теге Идел яшьләр журналы һәм инде ул теге яшь язучылар, яшь каләмчеләр өчен булган бит инде шундый мәйданчык. Алар анда үз сүзләрен әйтә алалар, алар анда үзләренең иҗатларын күрсәтә алалар, гомер-гомергә шулай булган һәм ул шулай дәвам итәчәк тә. Һәм инде менә минем әйтеп узасым килә безнең берничә проект турында бит инде. Безнең бар шундый, әле менә килгәч тә мин аның белән таныштым һәм миңа шулхәтле Ошады. Ул Яңа исем иҗат лабораториясе дип атала. Ул инде 1 мартта безнең алды старт аңа бирелде. Аның максаты нәкъ менә Иделнең миңа калса максатына туры килә. Ул инде яшь каләмчеләрне, яшь иҗатчыларны без эзлибез. Республика буйлап, республика гына түгел, әй бит теләге булган һәркем анда катнаша ала. Җир шары буйлап. Җир шары буйлап дип әйтсәк тә була. Һәм инде анда килде безнең 60-тан артык анда килгән инде яшь каләмче булырга теләүчеләрдән, анда шагыйрь булырга теләүчеләр, шигырь язырга. Алар, димәк, күбесе мәктәп балаларымы? Мәктәп балалары гына түгел, мәктәп балалары гына түгел, араларында мәктәп балалары да бар. Һәм бар, әлбәттә, инде өлкәнрәк яшьтә, минем яшьтәгеләр дә бар, миннән 20-дән өстәгеләр дә бар. Алар инде, аларның максаты нәкъ менә язарга өйрәнү, шигырь язарга өйрәнү, төрле хикәяләр, повестьлар язарга өйрәнү. Һәм аның төп үзенчәлеге нәрсәдә, ул проектның алар беркетелделәр 4 остазга. Остазлар безнең 60 кеше инде. Әйе, әйе, 4 остазга, остазлар инде безнең, ул инде безнең танылган, барыбызга да таныш язучылар, мәсәлән, Ләбиб Лерон, Рөстәм Галиуллин язучы, Казан утлары баш мөхәррире, әдәбият белгече Ландыш Әбүдарова һәм инде Чаллыдагы безнең шагыйрь, шагыйрә Лилия Гыйбадуллина. Алар инде менә 1 мартта старт алса, хәзер инде алар шушы безнең язучылар, яшь язучыларыбыз дип әйтик, алар инде шөгыльләнәләр шушы остаханәләрдә. Димәк, язарга теләүчеләр бар? Бар, әйе, алар чыннан да бик күп. Әле менә узган атнада гына без Татар китабы йортында уздырдык шундый остаханә. Анда аны үткәрде Ландыш Әбүдарова үзенең шул укучылары белән инде. Менә анда чыннан да анда төрле яшьтәгеләр бар. Ул инде миңа калса шундый үзенчәлек, фишка дип әйтик инде, әйме? Анда бар менә теге студентлар да, яңа беренче, икенче курслар, һәм инде өлкәннәр дә, һәм алар бергә утырып, шунда бергәләшеп алар яздылар, теге алдан бирелгән бирем буенча яздылар, әсәр язып карадылар. Һәм ул чыннан да шундый кызыклы форматта килеп чыкты. Димәк, июль санында шул яшь каләм тибрәтергә теләүчеләрнең әсәрләрен күреп булачак, шулаймы? Әйе, без инде аларны биреп барабыз. Без инде аларны күптәннән биреп барабыз. Нәкъ менә Яңа исем иҗат лабораториясе исеме астында без аларны чыгарып барабыз. Инде бу санда без нәкъ менә шушы чарадан алар язган әсәрләрне бирербез дип уйлаган идек бу санга. Әмма алар инде бик теге үз-үзләренә артык җитди карадылар дип әйтим инде. Туктагыз әле, без сезгә биреп җибәрмибез, без аны матурлыйк, үзгәртик, аннары соң гына сезгә җибәрәбез дип, әле без шунда гына җыеп алмакчы идек эшләрен чыгарырга инде, шул бергәләшеп инде остазлар белән. Юк, әле без матурлап бетерәбез, язып бетерәбез дип. Без әзер түгел әле. Әйе, без әле әзерләп бетермәдек дип, бәлки киләсе санга, Алла бирсә, шушы остаханәдән бирәчәкбез. Рәмзия, монысын аңладык, тагын нинди темалар яктыртылачак? Тагын нинди темалар дигәндә, ул инде әлбәттә яшьләр темасы. Менә инде минем фикеремчә, без бит инде яшь иҗатчылар мәйданчыгы дигәндә, теге шигырь язу, ниндидер әсәр иҗат итү генә түгел, аларның бит теге, алар бит инде бик кызыклы шәхесләр, яшьләр, безнең бар республикада нәкъ менә яшь шагыйрьләр, яшь язучылар һәм аларның тормышы, алар теге гадәти тормыш белән яши, дип әйтик инде. Һәм инде ул темалар безнең шулай ук яктыртыла. Мәсәлән, без инде бу санда, дип әйтик инде, мин шундый яңа рубрика кертеп җибәрдем, ул инде матурлык һәм стильгә дә кагыла. Һәм инде сезнең дә игътибар иткәнегез бардыр. Яшь иҗатчылар, аларның киенү стильләре дә башка төрле. Аларның теге карашлары да башка төрле. Һәм инде миңа калса ул шулай кереп китәчәк, чөнки хәтта менә без Гүзәл Закированы беләбез инде, яшь шагыйрә, аның белән эшләдек, матур итеп фотоларга төшердек тә. Һәм инде ул сөйли үзенең киемнәре турында. Һәм ул чыннан да кызыклы. Мәсәлән, ул киеп йөри, мәсәлән, күлмәк, һәм ул сөйли, бу минем бабайның күлмәге, мин аны эзләп таптым сандыктан. Мәсәлән, әйме? Мәсәлән, бу ыштан анда, мәсәлән, минем аның шулай ук һәрбер аларның детальләренең, һәрбер киемнәренең, аларның бар үзенең ниндидер мәгънәсе. Һәм ул яктан мәгънәсе генә түгел, тарихы да бар. Тарихы, әйе, тарихы. Һәм миңа калса, ул чыннан да теге шундый кызыклы формат булачак. Һәм минем инде теге безнең дип әйтим, күрсәтәсе килә нәкъ менә яшь иҗатчыларның менә шундый башка яктан да аларны яктыртасы килә. Һәм әлбәттә әдәбият темалары калачак инде безнең бөтен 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 ничек Идел моңа хәтле эшләгән бөтенесе дә шулай ук кала, әмма инде ниндидер яңалыклар без инде кертергә тырышачакбыз, шундый фишкалар дип. Ә менә һәрбер журнал интернет киңлекләре белән дә үзенең тамашачыларын, укучыларын җәлеп итә. Иделдә дә андый мөмкинлекләр бармы? Нидер QR-кодлар ярдәмендә, анда үзенең бәлки каналлары бардыр төрле сайтларда. Әлбәттә, әйе, безнең бит инде Татмедиа Junior проекты бит инде тормышка ашырыла. Безнең инде шулай ук үзебезнең YouTube канал бар, Идел онлайн дип атала. Без инде анда һәрвакыт төрле YouTube тапшырулар төшерәбез. Мәсәлән, иң популярлары инде аның Кыямовлар кыздыра тапшыруы безнең бар. Әмма аны бөтен кеше белә, миңа калса. Шулай ук Мин авылда калам дигән бар, менә миңа калса аның мәгънәсе ул тапшыруның шулай ук бик тирән. Чөнки инде без анда күрсәтәбез, мәсәлән, авылда калган яшьләр тормышын. Алар анда инде кызыксынып, кызык итеп шул үзләренең тарихларын сөйлиләр. Һәм әлбәттә инде боларның бөтенесе безнең журнал эчендә дә яктыртыла, һәм инде QR-кодлар белән без аларны бирәбез инде журналга, һәм инде алар аны кереп, аннан соң YouTube каналларда безнең карый алалар. Һәм инде менә бу яңа исем иҗат лабораториясе, ул шулай ук без аны яктыртабыз үзебезнең YouTube каналда да, шушы остаханәләрне алга таба да без аларны төшерәчәкбез инде. Һәм инде бу проектлар безнең Марат Готуфулла ярдәме белән, телләр комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырыла торган проектлар. Рәмзия, телең телгә йокмый күренеп тора, син җиң сызганып эшкә керешкәнсең. Яңа сан гына түгел, Иделнең киләчәге өметле булсын, Идел саекмасын, мәгънә ягыннан да, кызыксындыру ягыннан да һәм тиражы артып кына торсын. Чынлап та, тиздән инде шушы журналны кулга аласы килеп китте. Эшеңдә уңышлар теләп калабыз. Амин, рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт. Бездә кунакта Идел журналының баш мөхәррире Рәмзия Галимова булды. Менә сиңа килеп җиттек, ниһаять. Әйт инде дөресен, өйдәгеләрне бәйрәм көндә нәрсәләр белән сыйлыйсың? Әлбәттә инде ул таба ризыклары алмас. Иң беренче рәттә коймактыр инде. Әй, әй, әй. Коймак белән чәй эчеп алыйк әле, реклама. Студиябезне тагын да нурландырып, безгә кунаклар рәхим итте. Татарстанның атказанган артисты Марсель Вагизов һәм шушы бәйгедә катнашучы Рөстәм Хөсәенов. Әссәләмү галәйкүм, хөрмәтле кунаклар. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуһу. Ва алейкум ассалам рахматуллахи ва баракатуһу. Корбан гаете белән чын күңелдән үзебезнең мөселман ир-егетләребезне, ягъни сезне, тамашачыларны бәйрәм белән котлыйбыз. Без дә кушылабыз шул котлауларга, Аллаһ рәхмәте булсын. Менә бәйге, бәйге дидек. Марсель, нинди бәйге турында сүз бара? Без инде әлхәмдүлилләһ, менә 4нче ел рәттән шушы татар азаны дип дөньяга яңгыратабыз. Шуңа күрә менә шушы балалар арасында булган бәйгене дә менә без шушы Корбан гаетенә туры китерергә тырыштык. Беренчесендә син үзең җиңү яулаган идең, әйе, ялгышмасам. Менә шуннан мин шушы әйбергә кереп киттем дә, һаман шушы әйбердән чыгып китеп булмый әле, әлхәмдүлилләһ. Чөнки теге үзеңә дә бит кызык ул әйбер. Шушы әйбер өстендә өстәү, эшләү, татар азанын булдыру ул җиңелдән генә була торган эш түгел. Аны әлбәттә теге бер мәртәбә генә өйрәндең дә, шуның белән түгел. Менә азаныңны шушы мин инде 4 ел, 5 ел дәвамында һаман да чарлыйм. Чөнки бездә бит бар теге укырга да укырга дип. Монда дагы азан дагы нәкъ шушы әйтемгә туры килә. Һәр вакытта үзең камиллекнең чиге юк, әйе, әлбәттә. Ә инде үзебезнең татар азан, татар мәкамен үзебезнең шушы җөмһүриятебездә, республикабызда тагын да яңгырату өстендә эшләү бу бүгенге көндә бик зур проблемаларның берсе. Шуңа күрә бу өлкәдә дә без менә шушы эш алып барабыз. Әлбәттә, инде менә яшь буынга Шушы әйберендәген өйрәтү безнең өстебездә тора торган бурыч. Ә хәзер конкурсның шартлары нидән гыйбарәт? Беренчесе өлкәннәр өчен генә дип хәтерлим. Әйе, безнең ул менә Рухи моң бәйгесе, белгәнебезчә, Ураза гаете вакытында, анда ул безнең татар азаны гына түгел иде, анда бар иде мөнәҗәт, шулай ук дини җыр, вәгазь номинация кергән иде. Ансы безнең булды бары тик өлкәннәр өчен генә. Без анда яшь чикләүләрен куймадык һәм безгә балалардан күп җибәрделәр, хәтта вәгазь җибәргән балалар да булды. 4 яшьлек балалар вәгазь сөйләделәр, әлхәмдүлилләһ. Субханалла, кызык бит инде. Әйе, һәм инде балалардан азаннарын җибәрделәр дәген, һәм бит күңелләрендә калды аларның. Менә без азан җибәрдек, әниләре яза инде, бернинди җавап та юк, нәрсә дип әйтә икән. Без инде бу әйберне курыкмагыз, без һәр елны Корбан гаетенә без барыбер балалар арасында аерым уздырабыз бәйге дип әйтеп, менә шушы бәйгене без менә шушы Корбан гаетенә туры китердек, әлхәмдүлилләһ. Менә Рөстәм белән дә якыннанрак танышып китик әле. Рөстәм, син Казан егетеме? Әйе, мин Казан егете. Ничә яшь сиңа? Миңа 13 яшь. Син беренче тапкыр катнашасыңмы? Рухи моңда, әйе, мин беренче тапкыр катнашам. Ә менә азан әйтергә сине кем өйрәтте? Менә тәҗвидне, правильное произношениеларны миңа абыем өйрәтте. Ләкин менә мелодикасын, мәкамне миңа полностью әнием өйрәтте. Субханалла. Димәк, әле син мәдрәсәдә дә белем аласыңдыр, шулаймы? Юк, мәдрәсәдә белем алмыйм. Димәк, бу гаилә тәрбиясе сездә, шулай булып чыгамы? Абый өйрәтте, әни өйрәтте булып чыккач. Ну, әйе, һәм мин әле группада состоять итәм, анда безнең учительләр бар, безнең укытучылар, менә Марсель абый һәм Марсель Ахмадуллин һәм анда Венера Ганиевалар да өйрәттеләр. Афәрин. Шуңа күрә безнең әле теге укытучылар, остазлар составы да көчле. Моны әйтеп китмәдек. Без бу бәйгене менә шу үзенә күрә бер платформада быел булдырдык. Анда инде офлайн, онлайн рәвешендә дәресләр яздырылды. Һәр остаз үз дәресен яздырды. Анда инде мәкам буенча дагын, тәҗвид буенча дагын, менә тавыш кую буенча безнең Мәкамне дә менә аңлатып кит әле аны, бөтен кеше аңламыйдыр. Ие, мәкамне бу яңгырашы, әйтелеше бит инде. Әйтелеше. Менә без бит барабыз икән Төркиягә, анда яңгырый төркчә мәкам. Аның төркчә дип әйтелми, аның теге рәсми рәвештә бүгенге көндә дөньяда 12 төрле мәкам теркәлгән. Аларны менә без ишеткән теге Хиҗаз, Рас мәкамнәре бар. Менә алар безнең Гарәп дә, Төркиядә шулар яңгырый. Алар арасында татар мәкаме юк. Шуңа күрә татар мәкаме юк. Безгә әйтәләр, нәрсә соң татар мәкаме? Без бит менә бу әйберне башлаган вакытта безгә хәтта татарлар арасында шундый тәнкыйть сүзләре булды. Сез нишләп азанны җырга әйләндереп әйтәсез дип. Бу җырга әйләндерү түгел, ә бит татар мәкаме башка мәкамнәрдән нәрсә белән аерыла дигәндә, ул үзенең пентатоника төзелүе белән аерылып тора. Бездә бит җырлардан пентатоника төзелгән. Шуңа күрә безгә җиңелрәк бу әйберне. Безгә Аллаһ Тәгалә шушы җирлеккә безне тудырды икән, безнең бит тавыш ярыларыбыздан шушы пентатоника татар моңына яраклаштырылган. Без ничек кенә теләсәк тә, гарәп шикелле, төрек шикелле без азан әйтә алмыйбыз. Безнең тавыш связкалары аларны ясый алмый. Яраклашма. Алар безнең менә бу мелизматиканы алар әйтә Алар алмыйлар. безнеңчә И, әйтә әйтә алмый. Шуңа күрә без бит инде, әгәр дә булдырабыз икән, менә шу татар мәкаме белән әйтергә. Бу бит инде Менә шул татар мәкамен ишетик инде әйдә. Бәйрәм көнне тамашачыларга да көтелмәгән бүләк булсын. Бәйге гөрләп узган, аның нәтиҗәләрен без бөтенебез дә тиздән белербез. Ә хәзер сүз сезгә, рәхим итегез. Бу инде бүген беренче мәртәбә шундый теге импровизацион рәвештә башкарыла. Чөнки әле Укучы без белән укытучы бергә. Әйе, ансы да бер. Әле без байтырып азан әйткән юк иде. Әйдәгез, Шуңа күрә без рәхим. бергәләп менә икәү Бисмилла әйтеп. Бисмилла әйтеп азан әйтеп карыйбыз. Шушы бәйрәм көнендә барча шушы телевидение аша барча мөселманнарга бездән бәйрәм сәламе булып шушы азан яңгырасын әле. Хәерле сәгатьтә. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ. Әшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ. Әшһәдү әннә Мухаммәдәр Расулуллаһ. Әшһәдү әннә Мухаммәдәр Расулуллаһ. Хәйя алас-салах. Хәйя алас-салах. Хәйя алал-фалах. Хәйя алал-фалах. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Ла илаһа иллаллаһ. Бәйрәм мөбарәк булсын. Амин. Бәйрәм мөбарәк булсын. Һәр аваз үз урынында, шул хәтле, машалла. Тырышып әзерләнгән күренеп тора. Шуңа күрә безнең дәген шушы үзебезнең әйтә торган девизыбыз, гыйбарәбез дәген татар азаны яңарырга тиеш. Амин, берүк иншалла шулай дәвам итсен. Шушы менә чылбыр дәвам итәргә тиеш. Һәм бер әйберне әйтеп китәсем килә, менә мин күптән түгел шундай әйбер ишеттем. Аллаһ Тәгалә тарафыннан кешегә ниндидер теге гадәти әйберләрдән кала тагын ниндидер бер әйберләр, талантлар да бирелә. Мәсәлән, аңа рәсем ясау таланты, бәлки менә матур тавыш бирә торгандыр. Һәм инде менә кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә сорау бирер ди шушы кешегә, мин сиңа менә шундый матур тавыш биргән идем, шундый талант биргән идем. Син аны ничек итеп файдаландың? Шуңа күрә безнең дә менә шушы ниятебез, шушы матур булган тавыш белән үзебезнең мөселманнарга, мөселманнарны намазга, ислам диненә чакыру. Шуңа күрә шушы эштә бергә булсак иде. Амин, амин, амин. Артык сүзебез юк, субханалла. Уңышлар сезгә. Рәхмәт, исәнлектә күрешик. Бүген мин сезне дөньяның иң уникаль мәчетләре белән таныштырырга булдым. Беренче тукталыш Берләшкән Гарәп Әмирлегенең башкаласы Дубай. Биредә искиткеч мәчет урнашкан. Ул әлеге илнең беренче президенты Зәйд Шәйх ибн Солтан ан Нахайня исемен йөртә. Кыскача гыйбадәт йорты Зәйд Шәйх мәчете дип атала. Берләшкән Гарәп Әмирлекләрендә купшы, бай биналар төзергә яраталар. Әлеге мәчет искәрмә түгел, мәйданы 17400 квадрат метр. 4 манарасы бар. Аларның биеклеге 107 метр. Бинаны 82 гөмбәз бизи. Барлык декоратив элементлар мәрмәрдән эшләнелгән. Зәйд Шәйх мәчете 2007 елда төзелә. Аның ишекләре барлык кеше өчен ачык. Төп гыйбадәт бүлмәсе бер юлы 7000гә якын кешене сыйдыра ала. Зәйд Шәйх мәчете Һиндстанның Агра каласындагы Тадж Махал мәчете мавзолеен хәтерләтә. Гөмбәзләре, төсе, ишек алды охшап тора. Һиндстанны искә алдык икән, бу илдә тукталып Дәхли шәһәренә юл алыйк. Биредә бик матур гыйбадәт йорты, тарихи Җәмигъ мәчете урнашкан. Аны үз заманында Тадж Махалны төзетүче ил башлыгы Шах Джахан салдырган. Бу мәчеттә ислам дине ядкәрләре сакланыла, араларында Мөхәммәд пәйгамбәр язып калдырган Коръән күчерелмәсе бар. Бу китапның битләре болан тиресеннән ясалган икән. Киләсе тукталышыбыз Гыйран, төгәлрәк булсак, Исфахан имамы мәчете. 1979 елгы революциягә кадәр әлеге бина хан исемен йөрткән. Ул 17 гасырда төзелә. Шушы чорда хакимлек иткән хан Аббас I исемен йөрткән. Мәчетнең дивары күп санлы плиткалар белән капланган. Һәр шакмакчыкны рәссам аерым үзе буяп, рәсемнәрен ясап әзерләп барган. Барлыгы 7 төрле төс кулланылган. Плиткасыннан кала бу мәчетнең тагын бер үзенчәлеге бар. Ул яхшы акустика. Намаз укыганда микрофоннар кулланылмый. Тавыш бар бушлыкны тулыландыра. Шуңа да үзеңнең серләреңне пышылдап булса да әйтергә ярамый. Барыбер ишетеләчәк. Испаниянең бай тарихлы шәһәре Кордовага юл алыйк. Биредә Мескита мәчете урнашкан. Аның язмышы бик катлаулы. 600 елда Изге Викентий исемендәге чиркәү буларак төзи башлыйлар. Соңрак әмир Абдрахман I төзелеп бетмәгән бинаны сатып ала һәм аны мәчет итеп төзетә. Реконкиста вакытында, ягъни христиан халкының гарәп, мавритан яулап алуларына каршы көрәш вакытында мәчет яңадан чиркәүгә әверелә. Бу хәл 16 гасырга кадәр дәвам итә. Бүген әлеге бина ике диннең симбиозы дисәк тә була. Биредә сыннарны да, гарәп язуларын да очратырга була. Арка һәм колонналар аерым игътибарга лаек. Алар яшма, оникс, мәрмәр, граниттан эшләнелгән. وكتبه ورسله واليوم الآخر. Тормышның һәр мизгеленнән ямь табып яшик. Тирә-ягыбызга сокланырга да онытмыйк. Бәйрәм мөбарәк, чалган корбаннарыбыз кабул булсын, иң мөһиме, ил-көннәребез тыныч булсын дигән теләктә без сезнең белән саубуллашып, бәйрәм чыгарылышын тәмамлыйбыз. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз, хөрмәтле милләттәшләребез. Әдилә, рәхмәт. Ниһаять, сине дә бәйрәм белән. Бәйрәм.